Яз һәм кыш. Дания Нәгыйм. 3 ай буе табигатьтә кыш хакимлек иткәннән соң, аңа алмашка матур күлмәк кигән яз килгән. Ул кош кортларны, урманны, җәнлекләрне бик сагынганга, озак вакыт өйдә утырудан туйганга күрә, тизрәк эшкә тотынган. Иң беренче итеп, каралган кояшның тузаннарын сөрткән. Кояш сөенеченнән елмаеп җибәргән һәм шул елмаюдан кар эри башлаган. Җәнлекләрнең кәефләре күтәрелгән, алар үзләренең өйләрен җыештырганнар. Язның килүен сизеп, умырзая чәчәкләре кар астыннан баш калкыткан. Алар күренүгә урман тагында ямьләнеп киткән. Аю, керпем, йыланнар кышкы йокыларыннан уянган. Җылы яклардан кошлар кайткан. Алар шат җырларын тирә-юньгә тараткан. Язны барысы да шатланып каршы алганны күргәч, кышның моңа ачуы чыккан. Ул яздан бик көнләшкән. «Ах, сез шулаймыни әле? Мине яратмыйсызмыни?» дип ул дулкынлана башлаган. Табигатьтә күз ачкысыз буран башланган. Җәнлекләр тизрәк ояларына кереп качкан. Кошлар түбә асларына, агач ботакларына сыенган. Салкын җилләр искәч, күп итеп кар яугач, язга салкын тигән. Ул өенә кереп бикләнгән. Яз булмагач, җәнлекләрнең дә, кош кортларының да, хәтта кояшның да кәефе төшкән. Тиен балалары елап ук җибәргән. Шуннан соң җәнлекләр кыш белән сөйләшергә булганнар. «Нишләп алай язны куркыттың, хәтта салкын тидердең?» дип сорагач, кыш болай дигән. «Сез мине яратмыйсыз, әнә яз килгәч ничек сөендегез, урамнарга чыгып биешә, чыркылдаша, бер-берегезне котлый башладыгыз. Мин үземне ялгыз итеп тойдым, шуңа нык ачуландым. Без сине бик тә яратабыз бит, кыш әфәнде. Исеңә төшер әле, син килгәч, ап-ак кар явын күреп, без тизрәк урамга чыктык. Кар өстендә эзләребезне калдырып сөенеп йөрдек. Кыш буе кар баба ясадык. Таудан шудык, кар атышлы уйнадык. Куян синең бүләк иткән ап-ак туныңны күрсәтеп, мактанып та йөрде әле. Яңа ел бәйрәменә чыршы бизәдек, әйлән-бәйлән уйнадык. Күрәсеңме, безгә синең белән бик тә күңелле иде. Әмма һәр нәрсәнең үз вакыты була. Һәр кем төрлелекне ярата. Хәзер безнең кояш нурларыннан җылынасыбыз, агачларның яфрак яруын күрәсебез килә. Өстәвенә азыкларыбыз да бетеп килә. Яңаларын табу өчен язның килүе кирәк. Көздән соң без сине тагын көтеп торырбыз, дигәннәр җәнлекләр. Бу сүзләрдән күңеле булган кыш язның өенә барып гафу үтенгән. Аңа тәмле чәй ясап эшерткән һәм саубуллашып китеп барган. Шуннан соң яз терелеп, янәдән эшкә тотынган.